Şalma деген шырақта biz İşan Abdullah Toqayның İşan деген сатирик шигырен күз алдынан китерә. İşan булган имеш хайван, башына шалма чорнаган һәм башкалар бу ахмаклык билгесе буларак күренәдер безгә укыган вакытта. Ләкин хикмәт анда түгел. Шалма баш киеме татарларныкы гына түгел. Аннан соң ул дин кешеләренә генә хас дип уйлыйбыз, юк. Гомумән милләткә карамый торган. Әйтик, индуслар анда башка төрле диндәге кешеләр, яки анда сәяхәтчеләр, шүлләрдә, эссәләрдә шалма ураганнар. Шалма беренчедән ефәк булган, ул нык булган, эссәдән саклаган, кылычтан саклаган шалма. Кат ураганнар шалманы. Кылыч үтмәгән. Ефәк булган ул. Ефәккә кылыч үтмәй. Әйтик, үткән шыракта да ул амортизацион бер вазифа үти ул вакытта. Тарих язучысының бер китабында күргәнем булды. Теге христианнар белән татарларның сугыш сүрәтен. Татарлар бөтенесе шалмадан. Алар барсы да мулла түгел бит. Бөтенесе шалмадан. Чөнки тегеләре ишлымнан, ишлем дигән сүз татарча. Ул ишлымнан алынган. Ишлым булган сугышчылар башында яки тиридән, калын тиридән, фанера шикелле, кипкән тиридән Аның içinde теге йомшата торган әйберсе дә булган, башына гүрҗи белән суккач кисеп кирмәсен өчен бит. Аннан соң русларның инде калай булган ишлемнары. Шалманың вазифалары бик күп. Иссәдән саклый, кылычтан саклый. Ул гына да түгел. Мәсәлән, Кум шүленнән барганда, Сахарадан барганда, яки башка төрле шүлләрдән булганда, анда кояш исесенә кая кирик тишек тапмыйсың дигән шикелле сырхау булырга мөмкин, җал итеп, ришене күләгә ясарга мөмкин. Шалманы сүтеп, баш-башына таяклар белән, таянып бара торган таяклары белән күләгә ясаганнар. Җиңел булсын өчен. Менә бу тагын бер вазифасы. Аннан соң шүлдә барганда, карванда кеше вафат булса, ширләсә, яки анда ваба шире, яки анда башка муркырлышы булган чакларда, кәфин вазифасын үтәгән шалма. Мәйтне кум белән тахарат алдырып, үзенең шалмасына төреп җирләгәннәр, мөселманча җирләгәннәр. Менә никадәр аның тарихы, вазифасы. Әйтик, менә Төхвәтулла хәзрәт, Галия Кайбицкая дигән җырчының атасы һәм Тукайның укытучысы, мөгаллиме, остазы Камил Мутыйгый аның оглы, Төхвәтулла хәзрәтнең. Төхвәтулла хәзрәт ул ишан булган, дин кешесе булган һәм аның шалмасы бик озын булган, әллә 45 метр диде инде Галия ханым Кайбицкая. Әтисе Галия Кайбицкаяга шушы шалманы бүләк итеп калдыра. Җырчы булганнан соң киемгә кытлык вакытында әтисенең шушы шалмасыннан 2 күлмәк тиктерә Галия Кайбицкая. Сәхнәдә җырлар өчен ефәк күлмәк име. Менә тарих бу. Bu turda kitap çıkarırken gerek. Suretler bilen imen. Ondan sonra ефәк. Burungu Tatar Mongol soğuşçuları, Gümmen Dola soğuşçuları işten ефәк külmek kiyip soğuşka kirgenler. Ефәк kıymet, Kıtayda gına işlene. Ne için işten ефәк? Onun hikmeti nersede? Hikmeti ok kirgeç, ефәк kire, okka yerip kire. Yine tişip, arkalı tişip çığa almayın. Ефәкне үзе белән аерым. Шуңа күрә ярасын, укны алырга уңайлы, аны ефәгеннән тартып алалар. Ягъни зур операциялар ясаганчы. Менә шушындый вазифасы булган ефәкнең. Сугышчы киеме. Шалма сугышчы киеме. Хәрби кием булган. Менә аңа исбат итеп, Гирберештейнең китабы бар. 2 тапкыр ул Мәскәүгә Иван Грозный янына килгән илче булып. Аның көндәлекләре бар, чыкты ул.
ул немисче язылган, аны русчага тәрҗемә итеп тә чыгардылар. Шунда татар сугышчысының рәсемен ясый Герберштейн. Аларның барысы да рәсем сәнгате үткәннәр. Бөтенесе ул Пушкин да рәсем ясаган. Бөтенесе дә алар рәсем. Сәяхәтчеләр дә ул вакытта фотоаппаратлар булмаганга күрә тиз генә үзләренең дәфтәрләренә җирле халыкның сурәтен, милли киемнәрен ясап калдыра торган булалар. Герберштейн яза. 1547 елны ясаган рәсем бу. Татар сугышчысы үзенең корал йөртүчесе белән ди, ягъни ярдәмчесе белән дип язып куйган Герберштейн. Менә бу 16-нчы гасырдагы татар сугышчысының киеме. Башында шалма, күпме уралган име, кылыч үтми торган, кулында гөрҗи, чүкеш формасындагы гөрҗи һәм хәнҗәр кылыч, аның артында басып тора очлым кигән, тиридән, күрәсең, ул тиридән дип уйлыйм мин, чөнки тимер очлым татарларда бик сирәк була. Тимер битлек була сугышка кергәндә. Атка да тимер битлек кигертәләр. Тимер яки шушы тиридән, калын тиридән эшләнгән битлек кигертәләр атка да. Күзе сукыраймасын яки анда бит кылыч яразыннан сакларса ничә дип. Менә шушы сез күрә торган менә бу татар сугышчысы нинди гайяр, шибәр, гүзәл, мәһабәт. Аның артында аның хезмәтчесе, корал йөртүчесе дип әйтергә кирәктер инде. Менә шалма шушындый вазифада булган бит. Ул дин галәмәте түгел. Ишаннар шалма ураса да име. Ләкин аны сугышчылар да кигән, сәяхәтчеләр дә ураган башына шалманы.